Исия җырларына тыңлап торам. Исия сорыйлардан. Араларыгызмы ди? Юк. Көчкә эндәшә дә алмый торган. Батареялар утырган, шуңа күрә озак тотмабыз сезне бүген. Әле тагын кич күршәсе бар. Мин бер әйбер белдем үземә. Ни өчен яңгыр яуды беләсезме? Ни өчен? Гает көнне иң беренче иттереп Керәшен Вадим Захаровны чыгармаска я. Аны бисмилла әйтеп башларга башлый. Бисмилла әйтеп. Шуңа менә Вадим үзенә үзе үпкәләп кайтып кайтып та китте бугай. Юк, кайтмады, без аны пока не чукындырып тотабыз әле. Нормально матурга. Без Салават абый вообще курыккан идек. Мәйтәм, Салават абый җырлаганда яңгыр явып торса, бер дә булмаса инде Тукта яңгыр җыры белән Ренат Рахматуллинны чыгармакчы идек. Ренатны чыгардылар инде. Алты айдан. Ә кайттымыни инде ул? 6 айдан кайтты. Шуңа күрә туктаган. Ярар, җырлыйк.